Алдагы кытлау хатыбыз Сызрань шәһәренә юллана. Бүген үзенең яшьлек таңында килгән матур юбилеен, 25 яшь тулу көнен якташыбыз Латыпов Раил Рафикович каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан хатыны Рәмзия Газинуровна, кызы Амира, әнисе Фәвзия Сулеймановна, абысы Рамис, тормыш иптәше Эльвира, балалары Зарина һәм Ленар, сеңеле Эльвина, кайнанасы Рифия Шамиловна, кызы Эльвира ихластан кытлыйлар. Бүген безнең иң кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, әтикаем, газиз улыбыз, энебез, абыебыз һәм киявебезгә 25 яшь тула. Бу ир-ат өчен иң матур, иң дәртле вакыт. Кадерлебез, син бу юбилееңа инде тулы ир-ат булып җитештең. Шөкер Аллага, мәхәббәткә төренгән яраткан хатының, күз карасыдай кадерле балаң да бар. Синең һәр казанышыңа шатланып тора торган ике яктан да әти-әниең бар. Сөеклебез, 25 ул дөрестән дә бөтен тәннең, җанның гайрәтләнеп, дәртләнеп яшәгән чагы. Бер сүз белән әйткәндә, тормыш җигәнен тотып, хыялларга омтылып, максатларга ирешер чак. Бер әйбердән дә курыкма. Нинди генә эшләр башласаң да, синең яныңда ярдәм итә алырлык якыннарың бар. Без сине яратабыз, якыныбыз, һәм гел синең янәшәңдә булырга ышандырабыз. Авырлыклар килсә, туктама, шатлыкларга төренеп, яратып һәм яратылып яшә. 25 бу егеткә карасаң, ышанмассың. Нинди икәнлеген белсәң, бер үк күзең алмассың. Булдыклы гаилә башлыгы, игътибарлы бала да, яңадан эшкә тотына бераз туктап хәл ала да. Киләчәктә кадерлебез, бары бәхетең булсын. Гаиләң исәнлек саулыкка, татлы шатлыкка тулсын. Юбилейлар төрле була. Синеке матур бүген. Гел аяз, болытсыз булсын баш ышыңдагы күгең. Хатыныңны гел яратып, балаңа гел сыкланып, яшә бу матур дөньяда барыннан ям, тәм табып. Кадерле Раил Рафикович, юбилеегыз кытлы булсын. Алда яңгыраячак җырны бүләк итеп кабул итегез. Яңа көннәр туа сөенер, шатлыкларга гына төренер. Син булганга тормыш күгемдә, бәхет балкый минем йөземдә. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, бәгырем, яшигән бәхет шатлыкка төренеп, сөеп һәм сөелеп бу җирдә. Балаларым өчен зур рәхмәт, пар канатлы булу ирәхәт, бергә үтик тормыш юллары. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Кадерлем, бәгырем, яшигән гел бергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөеп һәм сөелеп. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә. Яшигән гел бергә, бәхет шатлыкка төренеп, сөеп һәм сөелеп бу җирдә. Кадерлем, бәгырем, язмышымның түрендә, якты йолдызым син гомергә.
gel birge Bäxit şatlyk katyryny Süýüp hem süýülüp Bädirim, bädirim Yazmışymnyň türünde Ýakdy ýulduzym seni gymyrge Bädirim, bädirim Ýaşy gel birge Bäxit şatlyk katyryny Süýüp hem